Зөлфәт Хаким. Контра. 1930 елны жер шарында әһәмиятле ике вакыйга булды. Германиядә Рейхстагка сайлаулар барган көннәрдә Шатырлы авылында Юләр Салимҗан колхоздан чыкты. Бу ике политик акциядә һичшиксез ниндидер бәйләнеш барлыгын сизенгән ГПУ Шатырлы авылына контрреволюционерларны, шпионнарны ачыклауда кайышланып беткән чекист Галәмшинне җибәрде. Иң элек колхоз председателе Шәйхине чакыртып бик озак сөйләштеләр. Галәмшин Шатырлыга баргач, үзен яңарган авыл, колхозлар һәм якты киләчәк турында роман язучы дип танытырга тиеш була. Ә Шәйхигә аны Юләр Салимҗанга фатирга кертергә әмер бирелә. Шулай итеп, шпионнар тотуда эт кайышына әйләнгән Галәмшин Салимҗанда яшәп, аның Германия разведкасының Шатырлы авылында совет властына каршы көрәшеп ятучы агенты түгелме икәнен ачыклау эшенә керешә. Хуҗа белән ул бик тиз уртак тел таба. Кунак үзенең ягымлылыгы, акыллылыгы белән Салимҗанның да күңеленә хуш килә. Әртилдән чыкканда Салимҗанга колхоз абзарыннан бердән-бер кәҗәсен кире бирмәделәр. Шул ачудан ул берничә көн сүгенеп, арлы-бирле көрәшчегә йөрде. Фашист партиясының сайлауларда социал-демократларга караганда азрак тавыш җыюына эше пошамының. Шуңа күрә үзен кая куярга белми дип уйлады бик күп вредительләрнең башына җиткән контрразведчик. Аңлыйм, бик аңлыйм хәлеңне, контра. Ул Салимҗанның бер хәреф тә танымавыннан файдаланып, романны яза башлыйм дигән булып, гаепләү материалларын төзергә кереште. Кәҗәсен кызганып, колхоз председателе Шәйхине каргау Галәмшинның кагазларында совет властын каһәрләү булып сурәтләнде. Урамда айрым хуҗалык иясе Зәйдулла белән тәмәке тартып, җыен юк-барны сөйләшеп утыруы Салимҗанны үз ишләрен бер оешмага туплап, колхозларга каршы агитацияләүдә гаепләргә бик җайлы булып чыкты. Ә бер көнне сәкедә юа ашап утырганда, «Эй, шуқынсын сана кәҗәсе, ачтан үлмәм әле» дип ачы үзгәләнеп әйтүе, колхоз мал-туарының тизрәк үлеп, кырылып бетүен тели дип уяу чекист тарафыннан әдәмнәрнең язмышларын хәл итә торган романга теркәлде. Тәбәнәк буйлы, шатан аяклы, җәенке борынлы һәм кысык күзле чырайыннан мингрәүлек катыш бер катлылык кычкырып торган, әмма бөтенләй үк аңгыра булмаган, ләкин шулай да барыбер акылга туеп җитмәгән 30 яшьтәге НКВД кылы Галәмшин Салимҗанның юри генә юләр булып кылануына шикләнмиде. Бик күп шпионнарны тоткан ГПУшникның баш миендә бигрәк тәҗрибәле разведчик булып чыкты бу. Кара, ничек оста итеп юләргә сабыша. Күр әле син аның осталыгын, сволочь, контра дигән уйлар көннән-көн тирәнрәк уйла килде. Ничего, тиздән эләгерсең кармакка дип, йорт хуҗасын төрле баш бутагыч сораулар белән капшап интектерә башлады. Әтегесе исә аны-моны уйламыйча, сөйләшергә кеше булу сөенеченнән дөньясын, хәтта кәҗәсен дә онытып, теленә ни килсә шуны сөйләп тик утырды. Ләкин бер көнне Аллаһы Тәгалә ГПУ агенты Галәмшинның мискин Салимҗанга каршы башланган кампаниясын туктатырга исәп итте ахрысы. Салимҗан тузга һәм керосинга дип калага киткәч, Галәмшин ашыга-ашыга өйне, каралты кураны тентергә кереште. Салимҗанның бәхетсезлегенә каршы утны-суны кичкән ГПУ агенты кар базына төшәргә маташканда, аягы баскычтан таеп китеп, башы белән бас төбенә кадала. Һәм шунда аның муены шартлап сына. Дөньяда халыкара хәлләр кискенләшә барганда, илдә рәхимсез синфи көрәш кайнаганда, халык дошманы Салимҗан бер куркусыз рәхәтләнеп калада йөргән чагында, җаны тәне белән шул Салимҗан ише бандитларга каршы көрәш алып барган контрразведчик Галәмшин дөм караңгы сасы кар базында батырларча һәлак булды. Мәңгелек дан аңа. Ходай моны белмәде микәнни? Галәмшинның тормышына нокта кую, бишара Салимҗанны кояш тирәли әйләнгән җир шарына утырып йөрүче әдәмнәр исемлегеннән сызып ату белән бер иделә баса. Чөнки сынфи көрәш бара. Котышкыч көрәш. Салимҗан 3 көн үткәч кайтты. Авылда бер кеше дә юк. Халык колхоз болынында пишән чаба. Аның күңелен авылга кергәндә үк ниндидер шом баскан иде.
Хәүф-хәтәр киләсен сизенгән иде ул. Күршесе Кылый Нурулланың эте дә өреп нитеп тормады, бу юлы бер чинап алды да капка астыннан ишек алларына шушып кирип китте. Ул күзләрен акайтып, арыш саламына охшаган чәчләрен үрә торгызып болынга чапты. Тиргә баткан йыртык күлмәгенең итәген бөгәрли язучының базга егылып үлгәнен тотлыга көчкә аңлатты. Авылдашлары аңа ат җигеп бирделәр дә, бар, агайыны мәетне калага үзең илтеп тапшыр инде диделәр. Милициягә илтин аны. Немец шпионы мәрхүм язучының башланган романын да милициягә тапшырырмын дип, бик әйбәтләп чүпрәккә төреп куйнына тыкты да, мәет өстендә йөргән чебеннәрне кугалап, атны калага чаптырды. Аны озатып калган шәйхи, халык дошманы булса да, начар кеше түгел иде бу Сәлимҗан дип уйлап авыр сулап куйды. Сәлимҗан белән кыямәт көненә кадәр бүтән күрешмәячәгенә шиге юк иде председательнең. Шул көнне контра малын колхоз абзарында тоту ярамас дип, Сәлимҗанның кәҗәсен шәйхи урамга куып чыгарды. Зөлфәт Хәким. Контра. Бер атнадан чатырлыга хәбәр килде. Юләр Сәлимҗанны төрмәгә утыртканнар. Ятим үскән, аңгы мингелеге белән дан казанган, бер гынахсыз булып саналган җан иясе, контрреволюцион элемент, халык дошманы, коммунизм төзүгә кымачаулаучы, Германия шпионы һәм ниһаять ГПУ вәкилен үтерүче булып чыкты. Тик 3 ай чамасы вакыт узгач, Сәлимҗан тешсез авызын йырып, бик зур эш майтарган кеше шикелле, шатан аяклары белән җил атлап, көтмәгәндә чатырлыга кайтып керде. Тикшерү вакытында врачларга рәхмәт яусын инде, Сәлимҗанның диваналыгы шыр ярып кычкырып торганга күрә эшне туктатырга булдылар. Тумыштан ук бер җан иясендә сөймәгән следователь бер килгәч буш кайтмасын инде дигән шикелле сугып Сәлимҗанның алгы тешләрен койды да, бар, чүпрәк баш, күземә күренмә бүтән дип аны кабинетыннан куып чыгарды. Сәлимҗан урамга чыккач, тротуарда җыелып торган яңгыр суы белән авызын чайкады да, кытылуына шиксез куанып, следовательгә ишеннән генә рәхмәтләр укый туган авылына юл тотты. Капкасы төбендә дөньядан ваз кичеп яткан газиз кәҗәсен күргәч, ул үзен дөньяда иң бәхетле кешедәй хис итте. Авылдашлары гына читләште Сәлимҗаннан. Айрым хуҗалык Зәйдулла да аның белән тәмәке көйрәтеп, дөнья хәлләрен сөйләшеп утырудан баш тартты. Бердән-бер иптәше, сердәше булып кәҗәсе генә калды. 3 ай төрмәдә ятып ниләр күргәнен, следовательнең ничек итеп сорау алганнарын барысында бәйнә сөйли иде үзенең бердән-бер якын җан иясенә. Тик кәҗә генә котышкыч заманда яшәвен аңлап булса кирәк, хуҗасы сөйләгәндә сакалын селкетә, башын читкә бора иде. Ишетмәмешкә салына, янәсе. Имеш, сәясәткә тагылмый. Кыш көне кәҗә вафат булды. Бик карт та түгел иде югыйсә. Колхоз утарында бер шир эләктерде микән, әллә инде хуҗасы халык дошманы булудан гәрләнеп протест белдерде микән. Аның шулай кинәт үлеп китүенең сәбәбе турында тарих архивларында бер мәгълүмат та сакланмаган. Гомерендә беренче тапкыр шулай ачынып елады Сәлимҗан. Базында ГПУ агентының мәетен тапкач та бу кадәр кызгану хисе уянмаган иде аның күңелендә. Шул ук көнне каладагы ГПУ бүлегенә колхоз председателе Шәйхи тарафыннан мондый кәгазь җибәрелде. Юләр дип төрмәдән азат ителгән Гыйләҗев Сәлимҗан Мытык улы совет властына каршы көрәшен дәвам итә. 5 ай колхоз абзарында яшәгәне өчен совет властына ачу итеп 24 декабрь көнне кәҗәсен үтерде. Сәлимҗан кәҗәсен бакча артында күмеп йөргән вакытта бу донос теге тиш кыярга ярата торган следовательнең кулына барып эләкте. Тик күрәсең, Худайның кәефе күтәренке вакыт булгандыр инде, шул көнне үк следователь исемен йөртүче ерткыч кулга алынды һәм үзе дә халык дошманы дип планетаның Лена елгасы Боз океанына тоташкан районына олактырылды. Сәлимҗан өстеннән килгән кәгазь иксез-чиксез донослар, жалобалар, протоколлар арасында югалды. Бүгенге көнгә кадәр ул документның күзгә чалынганы юк әле. Сәлимҗан исә үзе тормыш ыгы-зыгысында һич тә югалмады. Сәяси вакыйгаларның үзәгенә эләгеп, күзәтү астында калды. Туры килеп торуын кара әле син аның. 1938 елны Троцкий эмиграциясендә мәш килеп, 4-нче интернационалны оештырып маташкан көннәрдә Сәлимҗан 3 көн рәттән Мукшы күленнән беләк буе сазаннар тотып алып кайтты.
Кәеф яхшы, авыз йырык, сөйнә-сөйнә кайта да балыкларын тозлап киптерергә элеп куя ул. Председатель шәйхинең төн йокылары качты. Нәрсәгә сөйнә икән бу тинтәк, нәрсәгә әзерләнә икән дигән уй аның җанын ашады. Кипкән балыкларын кала базарына сатарга барганда, урманны чыккач, Сәлимҗанны кулга алдылар. Таныш бүлмә. Следователь генә икенче. Монысы яшерәк. Тик тегесеннән дә явызрак күренә. Сорау алу алай бик озакка сузылмады. Бу балыкларны кая алып бара идең син? Көтмәгәндә балыксыз калу табигатьтән йомшак булган Сәлимҗанны бик тә рәнҗеткән иде. Кинәт ул утырган урындыгыннан сикереп торды да, җәенке борынының тишекләрен тагы да киңәйтебрәк, ярсудан акайган күзләрен следовательнең итләш чырайына кадап, мәрхүм кәҗәсенекенә охшаган тавыш белән кычкырырга тотынды. Кая, кемгә алып барсам да барыбер түгелмени? Анда синең ни эшең бар? Минем балык бит ул. Ничәмә көн Мукшыда салкын су йырып тоттым бит мин аларны. Следовательгә барысы да аңлашылды. Аның башка сораулары булмады. Сәлимҗан авыз кырыендагы силәгәйләрен күлмәк җиңе белән сөрткәләгән арада өстәлдә тиз генә кипкән балыкларын посылка белән Троцкийга җибәрмәкче булган дигән документ туды. Сәлимҗан 6 елга хөкем ителеп лагерьга җибәрелде. Следователь Шурин чираттагы ялын алып, бераз какшаган сәламәтлеген ныгытырга Сочига китте. Судта Сәлимҗан аптырагач үзенең мингерәү икәнен искә төшереп, "Карале, ни? Өтөрмәнгә утыртмагыз инде мине. Мин бит җүләр", дип тә караган иде. Инде акыллыланырга вакыт дип җавап бирделәр аңа. Зөлфәт Хәким. Контра. Бер ел тайгада урман кискәннән соң язмыш Сәлимҗанга тагын елмаеп куйды. Эчке эшләр комиссариатында җитәкчеләр алышыну уңаеннан амнистия игълан ителде. Лагерда кемнәрне генә күрмәде дә кемнәр белән генә очрашмады Сәлимҗан. Полит тоткыннар, кеше үтерүчеләр, караклар, тагын әллә кемнәр белән. Статьясы политикага бәйле булса да, акылы иләс-миләс булганга күрә, ул полит тоткыннар белән аралаша алмады. Уголовниклар исә аны үзләре янына якында китермәделәр. Шуңа күрә ул Субай авылының үзе шикелле ук акылга туеп җитмәгән керәшене белән бер кечкенә 2 кешелек айрым группа тәшкил итеп яшәде. Микайла, иптәшенең исеме шулайды, амнистиягә эләкмәде, чөнки ул дәүләт өчен, халык өчен, гомумән социализм өчен иң куркыныч элементларның берсе иде. Ул ата дуңгызына белмим кайлардан тапкандыр, кемнәрдән ишеткәндер андый сүзне Лаза дип исем куша. Bir künni моның урамда шыранлап, Лаза дип дуңгызын чакырганын ишетәләр. Диваналыгы белән бүтән тирә якта танылган Кирпә Микайла икенче көнне авылдан юк була һәм Лазар Кагановичны мыскыл итүдә гаепләнеп 10 елга ирегеннән мәхрүм ителә. Ике дус аерылышканда Микайланың срогы беткәч очрашырга вәгъдәләштеләр. Ләкин аларга инде кабат күрешергә насип булмый. Bir künni йоклар алдыннан бушлатында мыш килеп йөргән битләрне сытып утырганда, Микайла үз гомерендә соңгы политик җинаятын кыла. Рәхмәт әйтсеннәр әле шундый пычрак кешенең исемен бер гөнаһсыз дуңгызыма биргәнем өчен ди. Бу сүзләрдән соң Субай авылының ат караучысы Кирпә Микайла җир йөзеннән юк була. Бу вакытта инде Сәлимҗан Мукшы күленнән балык тотып авызының ишендәрәк исән калган берничә теше белән юа күшәп, ягарга урманнан чыбык ташып, бәхетсез язмышыннан бер сүзсез канәгать булып, бер кемгә дә ачу тотмыйча яшәп ята иде. Тик лагердан кайткач, авылдашлары аның белән сөйләшмәү генә түгел, хәтта аңардан кача торган булдылар. Кәтержан Сәлимҗан исеме белән ата-аналар балаларын куркыта башладылар. Еллар үткән саен кушаматлар берәм-берәм онытыла барды. Тик менә контра дигәне генә бик ябышка һәм озын гомерле булып чыкты. Сәлимҗан ул сүзнең мәгънәсен бөтенләй тирәннән үк аңлап бетермәсә дә, аның начар кешегә, душманга әйтелә торган сүз икәнен белә иде. Шуңа күрә барысы да аңа контра дигәч, үзенең контра икәненә тәмам ышана башлады. Күрәсең, мин шундый начар кешедер инде дигән уй белән килешеп яшәде ул. Бөтен авыл душман дигәч, душмандыр инде. Үзе исә ул бу дөньяда бер генә кешене дә душман итмәде. Үз хәле, үз язмышы белән килешеп, кояшлы һәр таңны куанып каршы алып, бу вәхши дөньяга булган шиксез мәхәббәтенә хыянат итмичә яши бирде. Сталин үлгәч, аңа сарык көтүен көтәргә рөхсәт иттеләр.
Бу сөйеніштән аның яшәешкә мәхәббәте икеләтә артты. Шулай да авылдашлары аңардан читтәрәк булырга тырыштылар. Көтүче сумкасын җилкәсенә асып, чыбыркысы белән бергә контр кушаматын сөйрәп, Сәлимҗан гомер сукмагыннан картлыгына таба атлавын дәвам иттерде. 80нче елларда гына аның белән сөйләшә башладылар. Яшьрәкләр: "Сәлимҗан бабай, син халык дошманы идеңмени? Төрмәләрдә утырдыңмыни? Контра дигән кушаматта шул елларда калдымыни?" дип сорагач, Сәлимҗан: "Эй, булды инде андый гынаклар. Жәш чак бит, политиканы аңлап бетермәгәнмендер инде", диде. НКВД работниклары бер гаепсезгә кешеләрне төрмәләргә яба торган булганнар. Дөресме ул? Дигәч, 80 яшьтән узган контра Сәлимҗан кызып китә иде. "Жок, бик чистный, бик әйбәт кешеләр алар. 30нчы елда миндә бер ГПУшник кунак булып торган ие, мәрхүм базга җыгылып үлде. Илләдә ыспай, ягымлые, урыны җәннәттә булсын. Аннары берсе мине өтөрмәнгә утыртасы урынга тешләремне генә куйды да кайтарып җибәрде. Рәхмәт җаугыры. Бер тапкыр 6 ел биргәннәр ие, бик тиз чыгардылар лагердан. Жок, бик яхшы, кешелекле ие ГПУшниклар." Соңгы вакытта авылдашларының якты чырай күрсәтүеннән, үзенә игътибар итүләреннән Сәлимҗанга гүя канатлар үсеп чыкты. Исерек кеше шикелле авыл урамнарыннан көненә әллә ничә тапкыр үтеп, очраган бер кеше белән кычкырып исәнләшүдән җан рәхәте таба башлады ул. Бер көнне көтү көткән болыннарына чыгып керергә булды. Бер кавым дөньяның матурлыгына, аның киңлегенә, яшәүнең рәхәтлегенә сокланып йөргәч, кинәт аңарда кешеләргә рәхмәт әйтү теләге туды һәм күңеленнән ташып чыгарга торган мәхәббәтен авылдашларына ничек тә булса белгертәсе килеп, авылына таба йөгерде. Каян килгәндер гомер буе юньле ашау да күрмәгән 85 яшьлек картка йөгерерлек хәл. Тик әллә артык шатланудан, әллә йөгерүдән авылга җиткәндә аның сулышы булды. Аяклары тотмый башлады. Шул чак ул әҗәле килгәнен аермачык тойды. Басу капкасы төбендәге ширемгә йыгылгач, Сәлимҗан торырга маташып карады, ләкин булдыра алмады. Аның туманлы күзләре күктә ашыга-ашыга аккан болытларга ялварып карады. Әмма аны гомере буена кешеләр санга сукмаган кебек, болытлар да бер адәмнең дөнья белән бәхилләшеп ятуына исләре китмичә офыкка таба бер-бер артлы актылар да актылар. Халык дошманы икәнлегенә инанып гомер кичергән Сәлимҗан актык сулышларын алганда үзен бик тә гаепле, кешеләргә бурычлы итеп тойды. Алардан гафу үтенеп кичерүләрен сорыйсы килде. Бер якын кешесе дә булмаганлыктан бу минутларда берәүнең дә исеме аның исенә төшмәде. Бары тик янында яшел үлән чимшенеп йөргән сары бәбкәләргә ишетелерлек кенә булып, күгәргән иреннәреннән "Эй" дигән офтанулы чакыру ялвару сытылып чыкты. Аңа җавап итеп, атаказ бик яман ысылдап куйды. Әйтерсең, шул атаказ да белә Сәлимҗанның 55 ел контры булып йөргәнен. Контры Сәлимҗан дөньядан китте. Менә инде 4 ел хәбәре хәтере юк. Укыды Артем Пискунов.